Сәхнәдә Фәнзаман Батталның уйнаштан туган малайлары. Баслыймы? Басла, басла иде. Исәнмесез, кадерле апалар һәм абыйлар. Әле түгел. Без сезне беренче апрель белән котларга килдек. Ә хәзер мин сезгә шигырь сөйләп китәм. Басыймы? Басла, басла иде. Сания апа иртән иртүк кайтып килә болыннан. Аска карый, өскә карый, гүләйт иткән сукынган. Ансы түгел бит. Ансы түгел икән. Басыймы? Басла, басла. Әти миңа ат бирде, атландагын сап диде. Матур-матур кызлар күрсәң, кысакла да ят диде. Ул сыйгырын өйрәнмәгән, ул Әминә турында сыйгыр сөйләргә тиеш иде. Үзем сөйлим. Әминә. Әминә җылый үкереп, аның тубы суга төшкән. Туп суда батмый бит инде, ә ул җылый җүләр. Менә шулай сөйлиләр аны. Ә хәзер без сезгә бәтиләр турында җыр җырлап китәбез. Басыймы? Басла, басла. Үсә безнең фильмада бик күп бәтиләр. Кыска. Бә! Диләр. Бә! Диләр, бер нәрсә дә әйтмиләр. Әллә кая киттеләр фильмадагы бәтиләр. Бә! Димиләр. Бә! Димиләр, бер нәрсә дә әйтмиләр. Төртмә, үзем кычкырам, үзем кычкырам. Ә без аларны таптык за фирман. Ә без аларны таптык за фирма. Кыскырма. Ә без аларны таптык за фирманың өендә. Кыскыр. Үзең кыскыр. Бәдиләр, бәдиләр, симереп беткән бәтиләр. Ә минем әти фирмада эшли. Ул әс әс әсимисәсәсәмисәсәй. Әсимисәсәсәмисәсәй. Ассимилятор булып эшли. Ул үгезләр карый. Үгезләр аны зараталар. Ул да үгезләрне зарата. Ул аларны көн саен сыерлар янына кунакка алып бара. Алар анда куыс-куыс уйныйлар. Аннан соң сыерлар үгезне күтәреп йөриләр. Мин дә зур үскәчтен әс әс әсимисәсәсәмәсәсәс әсимисәсәсәмәсәсәс ассимилятор булам. Кул чапсагыз, мин дә җырлыйм. Мин сезгә Нәни Цапай җырын җырлыйм. Рөстәм Яхин музыкасы, сүзләре үземнеке. Мин Цапаев абыемны анекдотлардан беләм. Цапай абый бер ялгызы питке гел анкы белән. Мин дә Цапай булам диеп көзге каршына басам. Үсеп җиткәч питке кебек анкыны урлап качам. Шуның белән безнең чыгышыбыз тәмам. Безгә дә кунакка килегез. Бер-икес. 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 Фәнзаман Батталның Көфер почмагы театры.